إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, үзенең иксез-чиксез нигъмәтләре белән, ризыклары белән адәм балаларын тәрбияләп, ризыкландырып торучы, шушы ризыкларга иллә мәгәр шөкер итеп яшәгез, миңа гыйбадәт кылучылардан булсагыз, миңа шөкер итеп яшәгез, шөкер итсәгез, сезгә биргән нигъмәтләремне тагын да арттырыбрак бирермен, дип әйтеп вәгъдә итүче Аллаһы Тәгаләгә хәмд сәнәләребез, иксез-чиксез әйткән мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы ишеткән вәгазьләребез белән, алган гыйлемнәребез белән алдагы көннәребездә, алдагы тормышларыбызда гамәл кылып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешү өчен аның әмерләренә буйсынып, тыйганнарыннан тыелып яшәргә Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Аллаһ Тәгалә күп мәртәбәләр җәмәгать үзегез белеп торасыз, үзегез ишетеп торасыз. Иттакуллаһ дип дәшә. Тәкъва булыгыз ди. Тәкъвалыкка чакыра. Инналлаһа мәгалләзина тәкау. Аллаһ Тәгалә ди, үзе турында әйтә, мин тәкъва кешеләр белән ди. Аллаһ Тәгалә кемнәр янында? Кемнәргә ярдәм итәм ди? Кемнәрне яратам ди? Мәгалләзина тәкау. Тәкъва булган кешеләр. Ягъни кемнәр алар тәкъва? Аллаһының ризалыгын өмет итеп, харамнардан тыелучылар, аның ризалыгын өмет итеп, аның газабыннан куркып, аның рәхмәтенә кызыгып, аның кушканнарын үтәүчеләр. Ягъни тәкъва, менә шушы кешеләр тәкъва була. Тәкъвалыкны җәмәгать без үзебезгә корал итеп алабыз. Доспехи, урысча әйткәндә, сугышчылар ничек иттереп сугышка коралсыз, тимер киемнәрсез, тимер башлыкларсыз, уксыз, җөясез, гомумән коралсыз чыкмаган сыман, без дә җәмәгать Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын өмет итүчеләр тәкъвалыксыз берничек тә Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына, рәхмәтенә ирешергә мөмкин булмаганлыгын аңларга тиешлебез. Тәкъвалык ул җәмәгать безнең корал. Кайбер кешенең коралы бик зәгыйфь була. Мәсәлән, кылыч урынына ул ханҗәр тотып чыга. Дошманы аның җәмәгать озын кылыч тотып чыккан. Озын кылыч. Калканы да бар, щит. Тимер киемнәре дә бар. Ә синең өстеңдә бер кат күлмәк һәм шуның озынлык бер пычак. Әлбәттә, бу да тәкъвалык. Ләкин бик шушындый зәгыйфь дәрәҗәдә булган. Көчле Аллаһ Тәгалә мөмкин кадәр тәкъва булырга куша, ягъни үзеңне сакларга. Менә җәмәгать шушы мисалдагы сыман мөэмин мөселман кеше бөтен көчен куеп, шайтанга каршы торырлык иттереп тәкъвалык белән үзен җәмәгать баетырга тиеш. Ә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм, мин ди сезнең арагызда ди иң тәкъвасы ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Менә мин иң тәкъва, иң яхшы кеше дип әйтми. Мин, җәмәгать, әлбәттә, ул иң яхшы кеше, иң хәерлесе. Мактанып әйтми. Ләкин әйтә, инни әткакум ди. Сезнең арагыздагы ди, тәкъваларның ди, иң тәкъвасы ди. Җәмәгать, шайтан хәтта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә дә хөҗүм итә. Намаз укыган вакытында, җәмәгать намазы вакытында шайтан ди килеп ди буа башлады ди мине ди. Ягъни миңа хөҗүм итте ди. Ләкин мин аны ди җиңдем ди. Хәтта мин аны, ди, бугач, будым, ди, һәм хәтта мин аның, ди, аның авызындагы, ягъни селәгәенең, ди, салкынын, ди, кулымда тойдым, ди. Һәм мин аны, ди, хәтта намаз беткәннән соң мәчеттә бит инде колонналар бар, баганалар, түшәм нык булсын өчен куела торган. Шушы Мәчеттәге колонналарның, ди, берсенә, ди, мин, ди, аны, ди, бәйләп куярга теләгән идем, ди, хәтта. Бәйләп куярга теләгән идем, ди, тотып, мәчетнең колонналарының берсенә, ди, Мәдинәдәге Мәдинә халкы, бит инде Мәдинәдә бит инде бу хәл, Мәдинәдә яшәүчеләрнең балалары, ди, Килеп, ди, уйнасыннар өчен, ди, бәйләп куймакчы идем, ди, шушы шайтан белән. Ләкин шул вакытта мин исемә төшердем, ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, үземнең кардәшемнең Сөләйманның догасын, ди. Сөләйман алейһиссәлам дога кылган. Бер вакытны дога кылган Аллаһ Тәгаләдән, Рабби гфирли, эй Раббым, мине гафу ит. Мине гафу ит. Вә һәбли мулкен ла янбагый ли ахадин мин бәгъди. Миннән соң һәм ди, мине гафу ит, һәм миннән соң ди, берәүгә дә тиешле булмаган, берәүгә дә насыйп булмаячак байлык бир, көч бир, патшалык бир дип сораган иде ди. Һәм мин ди, кардәшем Сөләйманның ди, өлешенә керәсем килмәде ди. Ягъни бу җеннәрне буйсындыру, шайтаннарны хезмәт иттерү, аларны кол итү кемгә Аллаһ Тәгалә биргән? Сөләйман алейһиссәламгә биргән. Шайтан хәтта пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә дә һөҗүм итә. Намазында. Ә инде җәмәгать шушындый тәкъвалык белән баетылган кешегә дә шайтан һөҗүм иткәч, җәмәгать, без гади булган мөселманнарга шайтан ничек һөҗүм итмәсен? Әлбәттә, ягъни физически һөҗүм итмәсә дә, безгә төрле яктан һөҗүм итә Иблис үзенең вәгъдә итүе буенча Аллаһ Тәгаләгә вәгъдә вәгъдә ничек дип вәгъдә итте? Сумма лаатияннахум мин бәйни әйдихим. Мин аларның ди алларыннан да килермен ди. Ва мин халфихим. Мин аларның артларыннан килермен ди. Хәйлә. Я алгы яктан, я арткы яктан. План А, план Б. Аның артыннан тагын план өченчесе, аннары тагын дүртенчесе. Ва би әйманихим ва ан шамаилихим. Уңнарыннан да килермен ди һәм сулларыннан да килеп кытыртырмын ди. Вә лә тәҗиду әксәрәһум шәкирин, ди. Һәм син, Аллаһ Тәгаләгә әйтә, җәннәттән куылган вакытында, Эй Раббым, ди, һәм син шушы адәм балалары арасыннан, ди, шөкер итүчеләрдән, ди, бик азы гына булганын, ди, күрерсең, ди. Шөкер итүчеләр, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләгә чын мәгънәсендә шөкер итүчеләр, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә тырышучылар, аның рәхмәтенә омтылучылар, ашкынучылар, адәм балалары арасыннан бик әз шөкер итүчеләр аз булганга күрә, җәмәгать. Шуңа күрә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, тәкъвалыкның тәкъвалыкның бер җәмәгать бер билгесе бар. Ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә кызыгу. Аллаһ Тәгаләнең сиңа рәхимле булганын өмет итү тәкъвалыкның билгесе. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Ла ямутанна ахадукум Берегез дә ди сезнең ди үлә үлә күрмәсен ди. Бөтенебезгә үлем киләчәк, үлә күрмәсен ди, берегез дә ди, сезнең арагыздан. Иллә мәгәр ди, кайчан гына ди, үлү мөмкин булыр. Кайчан мөмкин рәхәтләнеп бу дөньядан китәргә? Илля ва һуа юхсину занна билләһ. Аллаһ Тәгалә хакында, ди, яхшы уйлаган хәлдә генә, ди, китеп барсын, ди, бу дөньядан. Аллаһ Тәгалә хакында яхшы уйласын. Бу җәмәгать дөньяда вакытта кеше әле исән, әле аягында нык басып йөри. Менә шушы вакытта ул Аллаһ Тәгалә хакында яхшы уйларга тиеш. Дөньяда нинди хәлләр була? Менә шушы хәлләр Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте белән, Аллаһ Тәгаләнең гаделлеге белән, Аллаһның рәхмәте белән эшләнә. Аллаһ Тәгалә бер нәрсәне дә белмичә эшләми дип әйтүең, җәмәгать, бу Аллаһ Тәгалә хакында яхшы уйлау була. Менә җәмәгать яңгырлар ява. Былтырны алсак, яңгыр яумады, корылык булды. Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйлаган бәндә корылык вакытта да, яңгырлар туктамыйча яуган вакытта да Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйларга тиеш. Субханаллаһ дип. Менә җәмәгать хәзергесе вакытта инде кешеләрнең ачулары килә башлады нәрсәгә? Яңгыр яуганга күрә. Яңгыр яумаган вакытта, ачулары килгән вакытта, яңгыр яуган вакытта ачулары килә адәм балаларының. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, минем хакта ди яхшы уйлагыз ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә бер нәрсәне дә болай гына кирәкмәгәнгә эшләми. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, үлгән вакытыгызда ди, берегез дә Аллаһ Тәгалә хакында начар уйлаган хәлдә үлеп китә күрмәсен. Һәм үлгән вакытта да Аллаһ Тәгалә мине гафу итәр дип әйтеп уйлап, шушындый ният белән Хата гөнаһларың турында уйлап, Аллаһ Тәгалә мине гафу итәү итүен өмет итәм дип, бу дөньядан китә торган кеше Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйлаучы кеше була. Мине Аллаһ Тәгалә гафу итмәс инде дип түгел. Коръәндә җәмәгать Аллаһ Тәгалә әйтә, Кол Моны галимнәр әйтәләр, бәхет аяте дип. Коръәндә бәхет аяте бар. Кул, Я гыйбадиялләзина әсрафу аля әнфусихим. Кул, Я гыйбадиялләзина әсрафу аля әнфусихим, ла тaqнату мин рахмәтилләһ. Әйт бәндәләремә ди. Үзләренә үзләре бик зур зыян салган, зур гөнаһларны эшләгән, гөнаһларны эшләүдә чиктән чыгып киткән кешеләргә, ди, бәндәләремә әйт, ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, Лә тәкънату мин рахмәтилләһ. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән өметегезне өзмәгез дип әйтте. Бу да җәмәгать тәкъвалыкның билгесе. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән өметеңне өзмәү бу тәкъвалыкның билгесе. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инналлаһа ягъфиру зунуба җәмиа" ди. Аллаһ Тәгалә бөтен гөнаһларны гафу итә ди. Бөтен гөнаһларны Аллаһ Тәгалә гафу итә. Иннал иннәһу һуәл гафурур рахим. Аллаһ Тәгалә ди, гафу итүче һәм рәхимле ди. Аллаһ Тәгалә үзе хакында әйтә. Шуңа күрә җәмәгать, нинди генә гөнаһ эшләмәсен адәм баласы, шайтан килеп сиңа гафу ителү юк инде, эшең харап, ник кадәрле гөнаһ эшләдең? Вакытыңны бушка уздырып, намаз да укыма дип әйтергә мөмкин. Менә бу җәмәгать һөҗүм. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, өметегезне өзмәгез ди. Менә бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Аллаһ Тәгалә ди, бөтен дөньяны яралткач, җирләрне, күкләрне яралта, Гарешне яралта. Гарешнең өстенә Аллаһ Тәгалә язып куйды ди. Иннә рахмәти минем рәхмәтем. Тәглиб тәсбику гадаби дип язды ди. Минем рәхмәтем минем ачуымны узып китәчәк. Дип язган. Икенче риваятьтә, бу Сахих Муслимдә килә, Сахих Бухарида килә, җәмәгать бу хәдис. Инна рахмәти тәглибу гадаби дип язган Аллаһ Тәгалә. Минем рәхмәтем ди, минем ачуымны җиңәчәк дип язды ди Аллаһ Субханаһу. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең һәр вакытта намаз укыйбызмы, сүрә укыйбызмы, һәр вакытта әйтәбез: Ар-Рахманур Рахим, Ар-Рахманур Рахим, рәхимле һәм шәфкатьле дип әйтәбез Аллаһ Тәгаләне. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер кешегә әйтә, бу кеше килеп әйтә, эй Аллаһ илчесе ди, мин ди сарык чалган вакытта ди, кызганам ди. Рәхимлелек күрсәтәм ди. Аллаһ Тәгалә биргән бит инде ризык өчен. Чалган вакытта да аны йомшак кына алып килә. Пычагын да йомшак, ягъни үткен иттереп үткенли. Һәм аны йомшак кына яткыра, куркытмый, рәхимле. Мин ди, кызганам ди, рәхимлелек күрсәтәм шушы хайванга ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, син ди шушы хайванга ди, рәхимлелек күрсәткән саен ди, Аллаһ Тәгалә сиңа карата ди, икеләтә рәхимле булачак. Күрәсезме, Аллаһ Тәгаләнең нинди олы рәхмәте. Дөньядагы кемгә генә, кошкамы, хайвангамы, алай гына түгел, үзеңнең, җәмәгать, хайваннарга, кошларга карата мәрхәмәтле булуың гына түгел, әгәр дә син әти-әниеңә карата мәрхәмәтле булсаң, балаларыңа карата мәрхәмәтле булсаң, күршеләреңә карата мәрхәмәтле булсаң, Аллаһ субханаһу ва тәгалә хакында пәйгамбәребез нәрсә ди? Ар-рахимуна ярхамухумур рахман ди. Рәхимле булганнарга ди. Аллаһ Тәгалә ди, рәхимле булачак ди. Рәхимле, шәфкатьле булганнарга Аллаһ Тәгалә рәхимле, шәфкатьле булачак ди. Шуның өчен җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә карата тәкъва булу, Аллаһ Тәгаләнең шушы сыйфатлары белән сыйфатланырга тырышып, үзебезгә карата рәхимлелек күрсәтеп, үзебезгә карата, чөнки үзебезне газаптан сакларга кирәк, җәһәннәм газабыннан, һәм башкаларга карата мәрхәмәтле булып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына, аның рәхмәтенә ирешергә тырышу, бу җәмәгать мөэмин, мөселманнарның сыйфаты. Аллаһ Тәгаләгә карата тәкъва булуларыбызның бер сыйфаты шул. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәрбарчаларыбызга да хәерле, файдалы изге гомерләр насыйп итсә иде. Тәкъвалык белән калебләребезгә тәкъвалыкны биреп, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә кызыгып, аның рәхмәтенә ирешергә теләп, изге гамәлләрне кылып, хата гөнаһларыбыздан тәүбә иткәнебез хәлдә, гафу сораганыбыз хәлдә гыйбадәт кылып яшәүләрне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә җәмәгать бөтен кешеләрне хисап итәчәк. Үзе хисап итәчәк, үзе сораячак. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, ике арада бер нинди тәрҗемәче булмаячак. Һәрбер кеше Аллаһ Тәгалә белән шәхсән сөйләшәчәк. Менә шушы Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте хакында сөйләгән вакытыбызда без бу хәдисне онытмаска тиешлебез. Бер сугыш вакытында пленныйлар, әсирләр, әсирләр арасында бит инде җәмәгать төрле кешеләр була. Бер хатын шушында үзенең баласын югалткан. Күкрәк баласын югалткан. Халык арасыннан тегендә монда йөгереп баласын эзли. Һәм ниһаять таба. Күкрәгенә кысып, баласын юата. Рәхәтләнеп китә шушы вакытта. Баласы да һәм үзе дә. Шушы вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм сәхабәләреннән сорыйсы, шушы хатынны күрәсезме ди? Әйе ди. Әйе дип әйтәләр. Менә бу хатын ди, үзенең баласын ди, янып тора торган утка атар идеме ди. Әле генә хәзер баласын кешеләр арасыннан эзләп тапты, балалар арасыннан тапты, эзләп тапкан. Күкрәгенә кыскан, югалтмаска тырышып бит әле. Утка ыргытырга көче җитсә дә ди. Ыргытыр идеме? Юк, әлбәттә, диләр сәхабәләр. Ничек инде баласын утка ыргытсын? Менә белегез, ди җәмәгать. Ар-Рахманир-Рахимнең сыйфат, сыйфатын пәйгамбәр Аллаһ Раббыбызның пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңлата нинди мәрхәмәтле икәнлеген. Шушы әнинең ди баласына караганда Мәрхәмәтле булуына да караганда да, ди, Аллаһы Тәгалә бәндәләренә мәрхәмәтлерәк, ди, шушы анага караганда да. Шуның өчен, җәмәгать, әгәр дә без гөнаһ эшләсәк, рәхмәтне кемнән сорарга тиешлебез? Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен өмет иткән хәлдә генә, аның хакында яхшы уйлаган хәлдә генә үлегез, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Һәм без хата гөнаһларыбызны уйлап, гафу үтенгәнебез хәлдә, тәүбә кылынган кылганыбыз хәлдә, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтен сорап, бу дөньядан китәргә тиешлебез, җәмәгать. Бер табигыйннардан булган бер галим үләр алдыннан үзенең янына хәл белергә килгән дусларына болай дип әйтә. Менә ди, әнием ди, дөньяда вакытта миңа нинди мәрхәмәтле булды ди. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә мине хөкем итәчәк ди. Әгәр миңа сайлап ал дип әйтсәләр ди. Сине кыямәт көнендә әниең хөкем итсенме? Әллә Аллаһ Тәгалә хөкем итсенме дип. Ике әйбер вариант бирсәләр ди миңа ди. Мин, әлбәттә, ди, Аллаһ Тәгаләне сайлар идем, ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә минем әниемә караганда да мәрхәмәтлерәк, ди. Шуның өчен, җәмәгать, Аллаһы Тәгалә әнинең үзенең баласына караганда да мәрхәмәтлерәк булгач, аның рәхмәтен без берәүдән дә сорый алмыйбыз Аллаһы Тәгаләнең үзеннән башка. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безне дөньяга гыйбадәт кылыр өчен яралтты. Һәм үзенең рәхмәтенә ирешер өчен яралтты. Илля мән рахима раббук ва лизалика халакахум. Синең Раббыңның, ди Аллаһ Тәгалә, рәхмәтенә ирешкән кешеләрдән кала, ди, барысы да, ди, җәһәннәмдә булачаклар. Ләкин Аллаһ Тәгалә аларны, ди, ул кешеләрне үзенең рәхмәтенә ирешү өчен яралтты, ди. Ягъни максат үзенең рәхмәтенә ирештерү өчен. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безгә рәхимле булганга күрә бирде җәмәгать Коръәнне. Бирде, җибәрде безгә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне. Үзенең рәхмәте белән безне миллиардлаган кешеләр арасыннан сайлап алды. Без менә шушында утыра алабыз, вәгазь тыңлый алабыз, намазга килдек, намазда сәҗдәгә китә алабыз, догалар кыла алабыз, Коръән укый алабыз. Менә бу безнең җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешкән, Аллаһның рәхмәте белән сайлап алынган кешеләр икәнлегебезне аңлата. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы, изге гомерләр насыйп итсә иде. Үзенең әмерләренә буйсынып, тыйганнарыннан тыелып, дөньялыкта аның рәхмәтен тоеп яшәп, ахирәт көннәрендә үзенең рәхмәтенә, үзенең җәннәтенә дә ирешүләрне Аллаһ субханаһу ва тааля насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم.